яхшы дисциплина мәктәбе гаилә дип әйтә иде Шотландия фәлсәфәчесе реформатор Самуэль Смайлс. Кешенең тәрбия нигезе булырдай әхлакый башлангычлар нәкъ менә гаиләдә туа. Бүгенге чыгарылышыбызны гаилә кыйммәтләренә һәм аларның мәгариф өлкәсендәге әһәмиятенә багышлыйбыз. Исәнмесез, эфирда белем дөньясы. Алдагы минутларда 2 гасырлык эш стажы Татарстан кайсы мөгаллимнәр династияләре белән горурлана ала? Ишекләрне онлайн гына ачтылар. Республика көллиятләре абитуриентларга үзләре турында ничек белдерде? Белем артыннан тартма эшенә интернет узып баручы атнада нәрсәләр белән шаккаттырды? Гомуми эш стажы 220 ел булган мөгаллимнәр династиясе. Сез бу мөмкин түгел дип уйларсыз. Әмма укытучылар династиясенең гомуми стажы моннан да күбрәк булган гаиләләр бар. Аларда туганнар буыннан буынга һөнәри тормышын балаларны укытуга һәм тәрбияләүгә багышлый. Татарстанда халыкара гаилә көнен гадәти булмаган форматта уздырдылар. Һөнәри династияләре булган гаиләләрне хөрмәтләргә булдылар. Игътибарсыз беркем дә калмады. Гаилә башлыклары берсеннән-берсе җылы котлаулар кабул итте. Һәрбер династиягә әле аерым тукталырбыз, бүген исә без мөгаллимнәр династиясын булдырган Әлфия Мирхәйдәрова гаиләсендә кунакта булып кайтырбыз. Алар бихисап балага белем һәм тәрбия биргән. Мирхәйдәровлар гаиләсендә кунакта Татарстан мәгариф һәм фән министры белән бергә хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова да булып кайтты. Әнисе дә, туганнары да, апалары да укытучы булган, балалары да тормыш юлын шушы һөнәр белән дәвам иткәннәр. Сүзем үзенең бөтен гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган искиткеч педагог Мирхәйдәрова Әлфия Хәбир кызы турында. Без бүген Яшел Үзәндә укытучылар нәселендә кунакта. Һәм инде Әлфия ханымны гаилә көне белән Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Бирханов бүләкләячәк. Мирхәйдәровлар династиясенең педагогик стажы 220 елдан артык. Әлфия Хәбир кызы хезмәт эшчәнлеген Яшел Үзән районының Мулла иле 8 еллык мәктәбендә башлап җибәрә. Соңрак Мамады Шәкил 8 еллык мәктәбендә математика укытучысы булып эшли. 1977 елда ул гаиләсе белән Яшел Үзән районы Косякова авылына күчеп килеп эшчәнлеген шунда дәвам итә. Кемдер үз нәселендә укытучы булу кирәк. Чөнки ул укытучы элекке вакытта ул әни белән бер иде. Хәзер генә аның кыйммәте үзгәрә башлады. Минем шундый укытучыларым бар иде. Двоюродныйларым бар иде. Аннары соң алдагылар, менә шул апаларга карап, минем дә укытучы буласым килә иде. Балаларның үзләре профессия сайлауда, улар үзләре сайладылар һәм мин уларга берсенә дә каршы килмәдем. Берсе педагогик хезмәтне, икенчесе медицина өлкәсен сайлады. Әлфия ханымның 2 апасы һәм аларның балалары да тормыш юлын укытуга багышлаганнар. Иң гаҗәбе мөхтәрәм укытучының тормыш иптәше Ринат Мөбәрәк улы да 46 ел педагог вазифасын башкарган. Аларның бер кызлары Лилия да укытучылар династиясен дәвам итә. Мәскәү шәһәренең Рачевский исемендәге 548-нче танылган авторлык мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшли. Минем педагогларга каратагы мәйтеп алганда да хөрмәтем зур. Чөнки аларга нигез балачактан салына. Менә хәзер без инде үзебезнең өлкән буыннан күргәнбез икән, дәвамчысы булып торабыз. Инде бездән инде яшьләр үрнәк алалар. Менә минем кызым да бүгенге көндә Арча педагогик көллиятендә белем ала. Әлфия Хәбир кызы һаман эзләнүдә. Хәзерге вакытта да ул актив иҗтимагый эшчәнлеген дәвам итә. Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасы әгъзасы, Европа-Азия халыкара гуманитар академиясенең мактаулы шәхесе, Бөтен дөнья татар конгрессының Яшел Үзән бүлеге җитәкчесе булып тора. Ул чыгарган Идел аръягының танылган кешеләре эзләре буйлап дип аталган китапта республика җитәкчелеге тарафыннан лаеклы бәяләнде. В нашем районе Безнең районда тикшеренү эшләре теркәлеп бара торган җыентык бар. Бүгенге көндә 32 педагогик династия булуы ачыкланды. Моңа Мирхәйдәрова Әлфия Хәбир кызы ачык мисал булып тора. Ул укытучылар укытучысы, аларга киңәш сорап һәрберебез мөрәҗәгать итә ала. Ул безнең остазыбыз диярлек. Әлфия ханымны гаилә көнендә чәчкәләргә, бүләкләргә, җылы сүзләргә күмделәр. Ул моңа һичшиксез лаек шәхес. Дистә еллар яраткан профессияңа хезмәт куюның җимеше педагогның бүгенгесе. Аны һәрберсе хөрмәтли. Монда көнне башлау бу Әлфия Хәбирның бик зур гаилә, бик зур династия
башлыгына килүебез, әлбәттә, менә моның сәбәбе 220 ел алар шушы гаилә, апалары, балалары 220 ел барысын бергә санагач, безнең балаларны укытканнар, 100 меңгә артык, 100 меңнән артык бала алар кулы аркылы гына түгел, аларның йөрәкләре, җаннары аркылы үткән. Һәм инде менә бу җан кисәкләрен алар үзләрендә йөртәләр. Шуңа күрә без аларга бик рәхмәтле, аларга исәнлек, саулык, президенттан тапшырыр өчен килдек монда. 220 елдан артык педагогик хезмәт куйган Мирхәйдәровлар династиясе чыннан да сокланырлык. Һәр укучыңа тиешле дәрәҗәдә белем биреп, үз профессияңны шулкадәр яратып башкарганда гына ул нәтиҗәле була. Ниһаят, быел 9-нчы сыйныф укучыларының коронавирус пандемиясы сәбәпле дәүләт имтиханнарыннан азат ителүе турында билгеле булды. Хәзер укучылар игътибарын мәктәптә калу яисә көллияткә укырга керү мәсьәләсенә юнәлтә ала. Урта махсус белем бирү йортларына да быел укырга керүчеләр шактый күп булыр дип фаразлана. Беренчедән, һөнәри квалификация алырга теләүчеләр, абитуриентлар саны елдан-ел арта. Икенчедән, көллиятләрнең җиһазландырылышы, биредәге укыту алымнары югары уку йортларыныкыннан бер дә ким түгел, хәтта кайбер урта белем бирү йортлары уздырып та китә. Моны бәйге нәтиҗәләре буенча статистикада Россия хөкүмәте колледжларны техник яктан яңадан җиһазландыруга бүлеп бирә торган грантлар белән эшләү нәтиҗәләре дә дәлилли. Республика хөкүмәте дә урта махсус уку йортлары студентларын әзерләүгә зур игътибар бирә. Әмма чикләү чаралары кертелү сәбәпле барлык белем бирү йортлары да ябылды. Абитуриентлар яратып йөри торган ачык ишек көнен уздыру мәсьәләсе дә сорау астында иде. Ләкин Татарстанның югары һәм урта белем бирү йортлары вазгыятьтән чыгу юлын тапты. Онлайн презентацияләр, җитәкчеләр һәм студентлар белән туры эфирлар. Урта махсус белем бирү йортларыннан беренчеләрдән булып, мондый төр очрашуны Казанның радиомеханика көллияте уздырды. Онлайн ачык ишек көнен хәбәрчебез Гөлфия Гыбайдуллина күреп кайтты. Казан шәһәренең радиомеханика көллияте беренчеләрдән булып онлайн режимда ачык ишекләр көне үткәрде. Туры эфир кысаларында һәр укытучы үзе укыткан фән турында мәгълүмат җиткерде. Көллият бүгенге көндә республика икътисадының иң кирәкле юнәлешләре – электроника, машина төзелеше һәм процесслар белән идарә итү буенча белгечләр әзерли. Радиоаппарат строения – это специалисты готовятся создавать радиоаппараты, производить. Радиоаппарат төзелеше белгечлегендә студентлар радиоаппарат булдырырга, аларны җыю, монтажлау, киләү эшләрен башкарырга әзерләнәләр. Шулай ук электрон җайланмалардан файдаланачаклар. Кирәк вакытта аларның дөрес эшләү тәртибен тикшереп тору, ахыр чиктә хәтта ремонтлый да белергә кирәк. Шуңа күрә дә биредә белем алучылар җайланма белән генә түгел, бик күп махсуслаштырылган контроль, үлчәү приборлары белән дә эшләргә әзер белгечләр булып чыгалар. Быел радиомеханика көллиятенә укырга керергә теләүчеләр өчен 150 бюджет урыны каралган. Ә иң мөһиме, бернинди дә сынау имтиханнары тапшырырга кирәк түгел. Конкурсны аттестат билгеләренә карап үткәрәләр һәм иң-иңнәрен сайлап алалар. Шулай ук әлбәттә студентларны түләүле формага да кабул итәләр. Прием абитуриентов на этот год запланирован на... Быел абитуриентларны кабул итү 1 июньгә планлаштырылган. Әлбәттә, барлыкка килгән эпидологик хәлләр сәбәпле кабул итү вакыты үзгәрергә дә мөмкин. Без моны абитуриентларның сайтлары һәм социаль челтәрләр аша хәбәр итәчәкбез. Көллияттә укучылар өчен тагын бер кызыклы факультет – режиссура факультеты бар. Тормышларын иҗат белән бәйләргә теләгән укучыларга монда бөтен мөмкинлекләр дә каралган. Студентлар көллиятне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт мәдәният институтында белемнәрен дәвам итә ала. После 9 9-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң без 3 ел уңайлык уга студентлар кабул итәбез. Биредә алар актерлык осталыгы, сәхнә сөйләме кебек һөнәрләргә һәм сценарий язарга өйрәнәләр. Өлкән курсларда алар икътисад, менеджмент, бухгалтерия кебек фәннәр белән танышалар. Ә 4-нче курста алар үз эшләрен яклыйлар. Ул диплом яклау һәм үзенең мероприятиеңне тәкъдим итү. Туры эфир барышын укытучылар сорау-җавап форматында алып барды. Чыгарылыш сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар ишеттеләр. Абитуриентларның киләчәге үзләренең кулында. Төп мәсьәлә барлык булган һөнәрләрдән үзләренә генә туры килгән бер һөнәрне сайлап алырга һәм алданмаска. Абитуриентлар сайларга курыкмасыннар иде. Максатчан булсыннар иде, батыр булсыннар иде һәм Казан радиомеханик көллияте аларны көтеп кала. Ел ахыры якынлашып килә, 9-нчы сыйныфларга имтихан тапшырасы юк. Киләчәк турында уйланырга менә дигән вакыт. Дистанцион белем алырга телисең икән, аны картон тартмада яисә кәрәзле вышкада алып була.
Құшақлашырға тілесең, яңа алымын ойлап тап. Ағымдағы атнада мәғариф өлкәсенең интернеттағы тағын нинди қызықлы мезгілләре бар. Нияз Рахман рубрикасында. Сәлем дуслар, менә тагын бер атна вакыт үтеп тә киткән. Бу арада интернетта нәрсәләр генә булып бетмәгән бит. Әйтегез, иң кызыклы яңалыкларны бергәләп күзәтик. Күпчелек яңалык әлбәттә шул коронавируска бәйле. Миңа калса, бу авыру аркасында иң күп зыян күрүчеләр балалар. Аларга да түземлек өчен компенсация итүләргә кирәк. Менә шундый мисалларның берсе Забайкалье төбәгендә. Анда кесә телефоннары, компьютер һәм гомумән интернет булмаган мәктәпләрдән читтә торып укуны 3 кагаз коробка ярдәмендә оештырганнар. Мәктәп бинасы янына куйган тартмаларның берсенә үй эшләре, икенчесенә тикшерелгән дәфтәрләр, өченчесенә тикшерергә кирәк булган дәфтәрләрен суаллар икән. Эш системасы бик гади. Киләсең дә алып китәсең. Онлайн дәресләрдә үткәреп ятасы юк. География, химия, русский, черчение. Помогите, чем можете. Артык белемгә тартылуның икенче ягы да бар. Пермь өлкәсенең Новопетровка авылында мәктәп укучылары үй эшләрен укытучыларга җибәрү өчен электә челтәре баганасына менәргә мәҗбүр була. Авылда интернет начар булу сәбәпле шундый адымга бара балалар. Шунысы кызык, баганага менү әтияне күзәтү астында булган. Интернетны яхшырту өчен күчәткә сорап алар инде беренче тапкыр җирле администрациягә мөрәҗәгать итә. Тик нәтиҗәсе генә булмый. Җирле түрәләр хәзер әтияниләрнең үзләрен гаепли башлаган. Имеш укучыларның гомерләренә куркыныч тудырганнар. Баганага менгән балаларны хәзер исә исәпкә кую белән дә куркыталар. Бит аларның бартык икелеген аласы килмәгән. Мы уйдем на вышку, залазим, оттуда отправляем домашнее задание. Снег не снег, дождь не дождь, они идут и делают. Америкада бер укытучы үз укучыларын шул кадәр сагынган ки, хәтта ничек кучаклашу юлларын уйлап таба. Индиана штатындагы әлеге хәлне хәзер бөтен дөнья күзәтә. Карантин вакытында үз укучыларын сагынган укытучы ханым ишеккә ашау өчен куллана торган пакетлардан кучаклашу өчен җайланма ясый. Аның нәтиҗәсендә бер-беренә кагылмыйча гына якынаерга була икән. Балалар кичкенә булу сәбәпле аларга кучаклау пакеты астарак урнашкан, хәтта баса торган җайланмага кадәр бар. Инде 14 бала укытучысы янына килеп киткән диләр. Бөек Британияда Редфордлар гаиләсе карантинны шулай ук файда белән үткәрә. Ничек дигәнчә кайбер фактларга тукталыйк. Бу ишле гаиләдә барлыгы 22 бала икән. Улы улларына 31 яшь, ә менә төпчекләр әле быелның апрель аенда гына туа. Редфордлар элекеге картлар йорты бинасын моннан 15 ел элек сатып алган була. Анда барлыгы 10 йокы бүлмәсе генә бар икән. Карантин вакытында алар үз бакчаларын танымаслык итеп үзгәртә. Гаилә исә 48 сәгать эчендә аквапарк, тоганнар һәм уеннар майданчыгы төзеп куя. Бердәмлектә көчлеләрме әле? Коронавирус вакытында нәрсәләр генә булмады. Әнә Илон Маскның 6-нчы баласы туган. Әлбәттә, аның гаиләсен бу зур вакыйга белән котлыйбыз. Ләкин исем кушканда Илон Маск тагын шаккап тора. Балага исә бик тә сәер исем кушалар. XAE-A12. Әлбәттә, Маск үз аңлатмасын да бирә. Монда берничә мәгънә бар дия тикше. 12 саны мәсәлән тарихтагы иң текә очкышка бәйле икән. Тик менә балагына бу исемгә ләни шатланмас шул. Дәрестә тактага чакырганда да укучыларга шактый авырга туры киләчәк. Бу Петя Иванов, я булмаса Миша Сидоров кына түгел. В вашем классе будет учиться новенький. Зовут его Роман, а фамилия Синица. Бүгенгә менә шулар. Ни генә булмасын, һәр нәрсәгә елмаеп карагыз. Очрашырбыз. Рубрикабыз геройы булырга, яисә сюжетларга кагылышлы комментарийлар калдырырга телисезме? Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга рәхим итегез. Без сезнең белән француз язучысы Европа әдәбиятында реализм юнәлешенә нигез салучыларның берсе булган Анора де Бальзак сүзләре белән саубуллашырбыз. Гаилә һәр вакыт җәмгыятьнең нигезе булачак. Гаиләләрегезгә иминлек һәм олы мәхәббәт телибез. Киләсе очрашуларга кадәр.